Менә карагыз, батареябыз яңа, бик җеп-җылы. Казанның 387 балалар бакчасына җылылыкны кичә бергәннәр. Моңа кадәр иң салкын бүлмәдә дә балалар рәхәтләнеп йокларлык. Bütün балалар бакчасында отопление системасын алмаштырдык быел. Бүтүнесен бик яхшы эшләделәр. Хәзер җылыны бирделәр. Группаларда җылы, ата-аналар, балалар, бүтүнебез без дә бик шат. Бүгенге Татарстандагы 1800 балалар бакчасының 470-нә җылы биргәннәр. Бу 4тән бере. Әминә күп фатирлы йортларның әле 10% гына җылылык белән тәэмин ителгән. Гомумән республикада 30 районда мондый йортларга җылы җибәрергә тулысынча әзерләр. Моның өчен башкарма комитетлар күрсәтмә бирергә тиеш. На улице может быть потепление. Урамда әле җылы булырга мөмкин. Шуңа халыкта фатирларда эссе ник җылы бирдегез дигән сораулар булу ихтимал. Кызганыч, үзәкләштерелгән җылылык белән тәэмин итү системасы булган җирләрдә җылылыкны тиз генә бирү дә, сүндерү дә мөмкин түгел. Системаның эше шулай көйләнгән. Татарстанның Балташ, Буа, Кама тамагы, Югарыслан, Питрәш, Менделеевский, Яшел Үзән районнарында, Түбән Кама, Яршаллы һәм Казанда әле күп фатирлы йортлар арасында жылыту сезонына әзер булмаганнары да бар. 14 районда үзәкләштерелгән жылыту системасы юк. Җылылыкны кайчан кабызырга икәнне йортта яшәүчеләр үзләре хәл итә. Аларның хуҗаларына яңа сезонга керер алдыннан казаннарын кабат тикшертергә кирәк дип искәртә белгечләр. Случаев было у нас несколько. Үлемгә китергән очраклар да булды. Мисал өчен Казанда газ казаннары аркасында яки Яшел Үзәндә торак йортта газ шартлады. Яңа җылыту сезонына әзерләнгәндә дә идарәче оешмалардан катгый сорыйбыз. Төтен чыгу һәм вентиляция каналларын яхшылап тикшерсеннәр иде. Әлегә Татарстанда 6 котельня кышка әзер түгел, аның берсе Питрәш районында, 5-се Казанда. Шушы көннәрдә аларда да әзерлек эшләрен тәмамларга җыеналар. Башкача булмый да, закон буенча 5 көн дәвамында температура 8 градустан түбән булганда йортлар җылылык белән тәэмин ителергә тиеш. Бу арада шундый һава торышы көтелә. Бүгенге Татарстандагы социаль объектларның һәм торак йортларның 3тән берелешендә җылылык бар инде. Калган объектларны исә киләсе атнаның дүшәмбесенә 20 сентябрьгә кадәр тәэмин итеп бетерергә җыеналар. Рания Абдрахманова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.